Бүгін жымға 22 ноябрь эфирда Саба дулқыннары телевидениесі. Атна информацион студиясынан сізні мен Райля Ғалявины сәлемлейм. Хайырлы кеш, бүгін біздің программада. Өзара салым үзібіз үшін 24 ноябрьда Шәмәрдән жерлігінде, 1 декабрьда Сабада референдумнар үтәшәк. Қарақтан қала, уттан қалмай, ут хауфләрінен сақлану көп очракта үзебезгә қайтып қала. Татар халқының милли йолаларын саклап, килер буынга тапшыру улуг бурыч. Авылларда каз өмәләре гөрли. Үзара салым үзебез өчен. Референдум акчаларын җыюның мөһимлеген менә шулай халык аңлады инде. Декабрьнең 1-дә, ягъни якшәмбе көнне Бойлар Сабасында үзара салым кертү буенча референдум узачак. Район күләмендә һәр җирлектә дә күрсәтеп сөйләрлек эшләр бехисап. Халык акчаларына юллар салына, зиратлар төзекләндерелә, су үткәргечләр яңартыла, урамнар яктыртыла. Бу атнада без Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хасанов белән 2019 ел өчен җыелган акчаларның максатчан тотылышын күзәтеп кайттык. Хәбәргә күз салыйк. Сабаның Бикет Октябрь урамнарын тоташтыручы бу тыкрык моңа кадәр җир хәлендә генә юл булып торса, быел аңа менә шулай уак таш түшәлә. Тигез өслектән хәзер җәяүлегә дә, машина йөртүчеләргә дә хәрәкәт итү бик уңайлы. Биредән ерак түгел Ерганак дип исемләнгән тыкрыкта яшәүчеләрне гомумән дә бәхет баскан дияргә кирәк. 5 хуҗалыклы бу урамның кешеләре елның яз, көз айларында юлсызлыктан тәмам җәфа чигеп яши. Быел Балтач районы юл төзүчеләре биредә юлны карый, елга аркылы күпердә сала. Машина төштә мен алмады, менсә чалмады дигәндәй, монда инде искиткеч шундый ташланлык хәлдәге юл түгел инде монда, Ерганак иде инде монда. Дөресен әйтергә кирәк. Юлда бар монда. Монда инде елга аркылы теге 200 литр бас алган иде. Шуннан сикереп буаз да чыгадыр, кешеләр дә сикереп чыгадыр. Менә хәзер Аллага шөкер. Урамына 400 метр урамга Шушавражныйның бу башыннан теге башына кадәр щебенкада түшәлде. Аннары күпердә ясалды. Кырыйында инде җәяүлеләр өчен үзегез күрәсез, тоже референдум акчасына алдагы елларда басмада ясалган инде. Бәхрәм Касыймов Ерганак урамында 2005 елдан бирле яши. Алар гаиләсендә 4 кеше үзара салым түли. Күпме еллар буена интегеп шушы чокырда шушындый труба салып ятадыр. Менә шушындый 200. Вот. Таш айларында. Салмасаң жерге алып булмыйдыр, жыртып алмыйдыр. Яз айлары җитә, ташулар була, пожарнылар да кыра алмый, скорлар да кыра алмыйдыр. Вот. Ә быел Аллага шөкер менә бөтенесе булды. Саба буйлап ары киткәч, менә бу мәктәп урамы адресы белән теркәлгән тыкрыкка да быел таш түшәлә. Монда яшәүче ике хуҗалыкның капка төпләренә хәтле яхшы юл килә хәзер. Техническая һәм игенче урамнарын тоташтыручы тыкрыктан да быелдан башлап машина йөртүчеләр зар моңсыз гына үтеп китәчәкләр. Пычрак чокыр-чакырлы бу урынга шулай ук таш түшиләр. Бойлар Сабасы буенча 2019 елда үзара салым акчасына булай каралган юллар 2 чакрымга җыела. Сабаның Гали Закиров урамында җәй буена гөрләгән юл салу эшләре инде тамамланды. Бу урында җәяүлеләр өчен 300 метрлап брусчаткалы тротуар ясалды, басма күпер күтәрелде. Быел референдум акчаларына иң күләмле эш үзәк урамда билгесез солдат һәйкәле тирәсендә алып барыла. Ул җиңүнең 75 еллык тантанасына дип әзерләнә. Пьедестал күтәрү һәм җир өлешләрен брусчаткалау җирле бюджет хисабына алып барылса, 3 метрлы солдат сыны бронзадан үзара салым кертемнәре хисабына ясала. Башкаланың Тат Инвестехстрой компаниясе тарафыннан Закир Юсупов урамы буенча алып барыла торган зур төзекләндерү эшләрен дә сабалар шатланып кабул итте. Хәзер монда яңгыр сулары өчен лотоклар салына, электр линиясе кабельләрне яңа технологиялар буенча җир асты юллары аша үткәрү эшләре төгәлләнде. 2020 ел өчен үзара салым акчаларын җыю буенча референдум быелның 1 декабрендә узачак. Саба шәһәр җирлеге буенча 6700 кешедән 300 сум акчаны җыеп алырга кирәк булачак. Халыктан җыелган сума 2 миллион 100 мең сумны тәшкил итәргә тиеш. Аңа 4/1 исәбе белән хөкүмәт субсидиясында кушкач 10 миллионнан артык акча җирлектәге эшләр өчен казнада торачак. Безнең 2020 ел өчен референдум була алла берсә тагы 1 декабрьдә ул 2019 елның 2020 ел өчен барлык Саба халкын һәм Урта Саба халкын, гомумән район халкын шушы сходларда, авылларда ул сход булып бара. Шәмәрдән Сабада референдум булып
Шәмәрдән дә бер атна алдан Сабада 1 декабрь көнне Саба халкын һәм Урта Саба халкын чакырып калам шушы референдумда актив катнашуыгызны теләп калыр идем һәм шушында куелган сорауларга безнең инде әйтеп үтәсе килә. Бүтән елдагыча безнең 300 сум 18 яшы тулганнарга 300 сум дигән нәрсә калды. Яңа елда башкарыласы эшләр планы да инде бүгеннән билгеле. Күз уңында 3 балалы гаиләләргә бирелгән җир мәйданында ут, су, юллар, коммуникация эшләрен проектлаштыру, Сабаның әйләнгеч юлында тротуарга төшү, менү уңайлыклары булдыру кебек чаралар тора. Саба шәһәр җирлегендә референдум 1 декабрьдә үткәрелсә, Шәмәрдәндә ул бу атна якшәмбесендә, ягъни 24 ноябрь көнне була. Алдагы хәбәребездә Шәмәрдән җирлегендә үзара салым акчаларына 2019 елда башкарылган эшләргә күзәтү ясарбыз. Шәмәрдән җирлегендә урам юлларын карау мәсьәләсе хәл ителеп килә дияргә кирәк. Быел гына да Орджоникидзе, 8 март Гагарин урамнарында шактый күләмле суммаларда юллар карала. Алардан моңарчы салынган вак ташлар 25 сантиметрга хәтле кире алынып, яңасы салына һәм асфальт түшәлә. Бу эшләргә әлбәттә халыкның үзара салым, җирле бюджет акчалары эшкә җигелә. Шәмәрдән урамнарыннан сазга батып йөргән чаклар хәзер безгә ерак тарих ди Александр Петров. Җирле халык исеменнән башкарылган эшләргә бик зур рәхмәт әйтте ул. Было и времена, в детстве мы в грязи тонули, ходили, на машине выезжать не могли, по весной, осенью, до лета, пока дорога не высохнет. Но мы рады, что у нас такая улица красивая стала. Мы рады, что нам в этом году постелили асфальт, твердое покрытие на улице Ленина. Не только я, мы радуемся всей улицей. Это наша улица как родня, потому что таких людей больше нету. Родственники, они далеко, а у нас соседи всегда рядом. У нас где-то не село, это целый город. У нас такая красота. У нас везде тропинки в прошлом году постелили для улучшения ходьбы жителей. Там у нас велосипедная тропа есть в сторону ТНПС. В общем, красиво. Можно на велосипедах ездить, можно на лыжах кататься круглый день и ночь, там освещается все кругом. Народ ходит, гуляет. А если вы видели вечером, если вот так вот выйти на улицу Ленина, тут столько народу ходит, 5 километров собирает. Шәмәрдән зиратының өе яңадан буялып, ишеге алыштырыла. Тагын да күләмле эш мәңгелек йортның карта схемасы булдырыла. Монда хәзер 2500 каберлекнең шәхси номеры рәте билгеле. Туганнарга җирлекнең сайтында махсус бүлеккә кереп, җирләнүченең исем-фамилиясын язып, аның кайда ятуын табу җиңел. Ә инде номер ачыклангач, аны зират алдында урнаштырылган. Менә шушы карта схема аша аныклап каберлеккә барасың. Бу зур эшләр артында финанс чыгымнар да зурдан тотыла. Быелга килсәк инде менә безнең бик күп быел эшләнде эшләр юллар буенча. Шәмәрдәнне әйтәсе килә инде юллары бетсә дә дип, мин дөрес дип булырмын дип уйлыйм. Нәрсәгә дигәндә, безнең бер урамына калды, советский урамы, 1-40. Мин уйлыйм инде 2нче елга аны эшләп бетерәбез дип торабыз инде. Зиратларыбызны карыйбыз шул акчага инде. Әндәре инде менә Кырбашта кичкенә детская площадка ясап куябыз. Инде үзебезнең су кайнатырган җирләрне рәтлибез. Менә шундый эшләр эшләнде 2019да. Барысы да халык өчен икәнен халык та яхшы аңлый. Шуңа алар референдум акчаларының үзләренә хезмәт иткәнен дә таный. По поводу референдума мы никогда в семье разговор ведем, никогда деньги не жалеем. По поводу референдума ведем настоящую оплату. Мы в данный момент 3 человека в семье производим оплату. И мы не сожалеем, мы можем побольше платить. Шәмәрдән җирлегенә кергән Мишамбаш авылында да быел юллар карала. 176 кеше яшәүче бу авылда юллар кискен торган мәсьәлә була. Шәмәрдән урамнарыннан салдырылган вакташлар бирегә алып килеп җәелә. Укучыларны алып китүче автобус хәзер рәхәтләнеп авылга кадәр керә ала. Мәдәният йорты каршына хәтле асфальт та түшәлгән. Имам-хатип Илсур Сафиуллин авылларының шулай программаларда катнашып каралуын авыл халкына йөз белән борылу ди. Һәр хәлдә бернинди моңа акча
жалко түгел дәрсәгәндә, чөнки 300 тәңкәдән генә җыелдык инде, әзәйин ул бер уйлаганда күп итеп арттырып биреп, менә шуның хәле нинди зур эшләр башкарылды. Шулай бит, менә күреп киткәнсездер, пролетар урамы нинди итеп яхшы итеп салынды, калын итеп ташларын җәеп, кымнарын җәеп, җиренә җиткереп эшләделәр. Анда пожарный машинада скорый помощь керә алмыйдыр урамга, бүген көндә ялт иткән менә дигән урамга әйләнде. Мишәнбашның пролетар урамында да юлга вакташ түшәлә. Калган урамнарда юл мәсьәләсе су керткәннән соң каралачак. 2021 ел планында биредә референдум акчаларына су линиясын яңарту каралган. Авыл халкында, шуңа күрә Шәмәрдән халкында чакырып каласым килә, референдумга килегез, дөрес итеп җавап бирегез, бу әйбер кирәк һәм акчаларны җәләмәгез. 300 тәңкә акча белән бер кеше дә байда булмый, бер кеше дә ярылда булмый. Һәм инде бу бигрәк тә юлларга да киткән акча турында әйтсәк, ул садакатул җария, ягъни үзеңнән әз генә булса да өлеш кергән шушы юлларны салырга дип, ул үзең вакыт булгач та әле үзеңә шушы юллардан кешеләр йөри, машиналар йөри, бөтен нәрсә йөри. Бу үзең үлгәч тә әҗер савап язылып бара торган садакатул җария, садакалардан китә әле бу акча, күп акча түгел. Шәмәрдән җирлегендә бүгенге көндә балыклык яшендә 5000 кеше яши. Алардан 300 сумнан референдум акчалары 1,5 миллион сумлап җыела. Һәм бу сумма хөкүмәт субсидиясе белән 6,8 миллион меңгә тигезләшә. Мин уйлыйм инде кеше беренчедән референдумда бик актив катнашып килер инде. Ул икенчедән инде менә акчасын шулай тутырылып җыеп 20 елда планлаштырган эшләрне эшләрбез дип калам инде шанып. Елдан ел үзгәрешләр бар. Кеше эшләрне күрә. Ул без инде әйткәнчә әйтеп тә киттеләр инде, юллар, пешеходный тротуарлар, потом инде парклар, потом инде урманда менә лыжи роллен трассалар, зиратларыбызны карап чыктык шул акчага. Мин күп эшләшәнде, бу бит әле бюджетка салынмаган эшләр. Әле безнең булай әйтәсе килә инде, Шәмәрдән буенча булай да күп булышу бар район ягыннан да, республика ягыннан да, бөтен яктан да менә эш тукталмый инде. Шәмәрдән җирлегендә референдум бу якшәмбедә 24 ноябрь көнне үтәчәк. Сайлаучыларны 5 участокта кабул итәчәкләр. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын каршылау алды елы буларак бәйрәм чаралары хәзердән үк башланды. Безнең районда мәсәлән шул уңай белән бу атнада Камил Якупов өендә кунаклар кабул итте. Бөек Ватан сугышы ветеранына Белоруссияны немец фашистларыннан азат итүнең 75 еллыгы медален тапшырдылар. Иске Икшемә авылында гомер кичерүче Камил ага Якупов гаиләсендә шушы көннәрдә тантаналы вакыйга булды. Аңа Белоруссияны немец фашистларыннан азат итүнең 75 еллыгы уңаеннан медаль тапшырырга килделәр. Район вәкилләре, хәрби комиссариат һәм социаль яклау идарәсе җитәкчеләре котлавын бик дулкынланып кабул итте ул. Камил ага 1943 елның 8 ноябрендә Бөек Ватан сугышына алына. Суслангер лагерында Смоленск шәһәре өчен барган канлы бәрелешләрдә Белоруссия сугышында катнаша, Берлинга кадәр барып җитә. Тыныч тормышта авыл хуҗалыгында, сәүдә системасында эшли. Тормыш иптәше Флора апа белән 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Алар шәһәрләрдә яшәсәләр дә, әти-әниләренең хәлләрен белешергә кайтып йөриләр. Исәнлек, саулык инде. Менә шулай гел бергә яшәп, бергә гомер итсеннәр дип телибез инде. Авырмасыннар. Без кайтып йөрибез инде, аларны карыйбыз. Камил абыйга хәзер 94 яшь. Өлкән яшьтә булуына карамастан, ул газеталар алдыра, телевизор карарга ярата, радио тыңлый. Якуповлар Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын исәнлектә, иминлектә, дөнья рәхәтендә каршы алырга җыена. Амин. Шулай булсын. Карактан кала, уттан калмый. Бу әйтемнең мәгънәсенә без елдан-ел ныграк төшенәбез. Яшәү шартларыбыз никадәр асатлаштырылган булса да, янгын очраклары әледән-әле очрап тора. Саба районында вазгыять ничек? Тулырак алдагы материалда. 2019 ел башыннан республика буенча 5000-нан артык янгын очрагы теркәлгән. Анда 150ләп кешенең гомере өзелгән. Саба районында бер кеше бакыйлыкка күчте, 2 кеше авыр тән җәрәхәтләре алган. Үзе безнең районга килгәндә инде быел бездә 18 янгын очрагы теркәлде. Бу узган ел белән чагыштырганда 5 случайга күбрәк бара. То есть менә күреп торасыз инде янгыннар очрагы артып бара. Кызганычка каршы шушы янгыннарда кеше гомерләре дә өзелеп китә инде.
Күңелсез хәлне булдырмый калуда янгынны кисәтү датчиклары ярдәм итә. Ул төтен, су пары, хәтта тузанга да тавыш бирә. Халык күпләп җыела торган урыннарда, мәгариф, мәдәният учреждениеләрендә ул закон нигезендә куелырга тиеш. Айрым йортларда урнаштыру буенча 2016 елдан махсус дәүләт программасы эшләп килә. Узган вакыйгалар датчикларны бил краннарын ачтырдылар. Яңа баштан әйбәт эшли вообще. Байлар сабасында ялгызы яшәүче Нариман Халюлин бу программага эләккән кешеләрнең берсе. Барлыгы 760 гаиләгә 2185 датчик урнаштырылган. 135 гаилә үз теләге белән 508 датчик куйдырган. Аш бүлмәсе иң актуаль урын санала. Извещательләр реагировать итә тагын тузанга дагын. Теге артык тузанлы булса белмәйнде, теге бер нәрсә эшләгәндә ул вакытта инде аларны алып торырга кирәк, я каплап торырга кирәк инде. Шу менә тузанга дагы кушылып китергә может. Су пары төзелештә булган тузан төтенгә кычкыра башласа, белгечләр батарейкасын салдырып җилләтеп алырга киңәш итә. Төзелеш эшләре алып барылучы йортларда мондый хәл еш булырга мөмкин. Күп балалы Гаяновларда искәрмә түгел. Алар өчен белгечләрнең һәр мәгълүматы мөһим. Бу датчикны безгә быел куйдылар. Үзен эш белмәй куйдылар инде, котельняга, бу якка һәм залга. Булай бу датчикларны куюны кирәк дип саныйм теге, чөнки арар куркынычсызлык чарасы булып тора. Һәм мары кисәтү эше булып торгач, дөнья хәлен белмәй, Алла Тәгалә әйтә бит, сакланган дип. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәгән очракта аны булдырмый калу ышанычы күпкә арта. Кышкы чорда газ, электр приборлары, ут чыбыклары мичләргә карата игътибарлы булырга кирәк. Өйдә ут сүндерү җайланмалары, огнетушитель, датчиклар булу мөһим. Иминиятләштерү хакында да онытмасак иде. Китап бәйрәме. Нәкъ менә шушы исем белән бу атнада район мәдәният йортында зур чара оештырылды. Анда районыбызның китап укучыларын үзләре катнашкан, төрле әдәби бәйгеләрдә җиңүләре белән котладылар, бүләкләр тапшырдылар. Алар белән очрашырга башкаладан Ватаным Татарстан газетасы журналистлары, Татар китап нәшрияты язучылары, Камал театры артистлары да килгән иде. Сабада китап бәйрәме, Ватаным Татарстан газетасын алдыручылар көне, әдәби марафон йомгаклары, җәлил укуларында катнашучылар көне уңаеннан, мәдәният йортында өлкәннәр белән бергә мәктәп укучылары да күпләп катнашты. Иң элек сәхнәгә шагыйрь, прозаик, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Газинур Мурат күтәрелде. Китапның дәрәҗәсе, аның асылы турында сөйләгәннән соң Саба җире белән бәйле булган шигырьләрен укыды ул. Бик күпләр республикадагы иң дәрәҗәле һәм озын гомерле Ватаным Татарстан газетасын яратып укыйлар. Газетада эшләүче журналистлар белән һәрвакыт теләп катнашалар. Шундыйларның берсе Байлар сабасында яшәүче Мәгъдәнур абый Гатауллин. Ул менә 50 ел буена инде газетаны үз өенә алдыра. Газетаның хәбәрчесе дә булып санала. Шушы уңайдан очрашуда аңа истәлекле бүләк тә тапшырылды. Ватаным Татарстан газетасында эшләүчеләр Саба төбәгенә айрым бер җылылык белән карый. Сабага без һәрвакыт шатланып, горурланып киләбез һәм үзебезгә рухи язып алып кайтып китәбез. Мин инде журналистикада ярты гасыр тирәсе эшлим һәм Саба минем иң яраткан, хөрмәт иткән районым иде. Әлбәттә, сәбәбе дә бераз гына бар. Мин бит әле шушы тирәдә туган кеше. Күпмара районыннан, Шәмәрдәннән еракка түгел туган авылым. Әле качакта Сабага сәбәп булсын дип, Күпмарага кайтырга сәбәп булсын дип, туган авылыма кайтырга сәбәп булсын дип, шушы Саба тирәсенә командировкада аладырым. Һәм чыннан да Саба мине горурландырып, теге илһамландырып яшәде. Мен бөтен журналистларга, язучыларга ул чын мәгънәсендә азык бирә торган район. Монда язарга да була, кешеләр белән дә кешеләре дә бик ихтирамлы, кунакчыл һәм бик мөхтәрәм затлар. Һәрвакыт Саба халкына мин бары тик уңышлар, тынычлык, бәхет, шатлык телим. Һәм әлбәттә инде гомергә Татарның төп газетасы булып исәпләнүче Ватаным Татарстан газетасыннан аерылмасыннар иде. Шуны әйтә алам, безнең газет булышында Татарның төп газетасы. Гомергә яратып укыдылар һәм киләчәктә шулай булсын иде. Очрашуда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Әсхәт Хисмәт, аның улы виртуоз баянчы Булат Хисмәт катнашты. Очрашуда катнашучыларга Әсхәт Хисмәтов үзенең матур җырларын бүләк итте. Булат төрле гармоннарда уйнап шак каттырды.
Район газетасы мөхәррире Рөстәм Исмагыйлов район ел язмасы булган Саба таңнарына язылырга чакырды. Җәлил укулары, әдәби марафонда катнашучы укучыларга һәм өлкәннәргә дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Әлеге очрашу бик күпләрнең күңелендә күңелле һәм кирәкле очрашу булып киреп калачак. Чөнки чын шагыйрь, шәп журналист, яраткан артистлар белән бер юлы көн сайын очрашып булмый бит. Безнең халкыбызның бик галиме, китапчы галиме, китапны, biz татар китабын фәнни нигезгә куеп өйрәнгән, татар китабын дөнья фән әйләнешенә кертеп җибәргән Әбүләһ ага Кәримуллин да аның бу Саба төбәгендә дөньяга килүе бик табигый. Шул менә шушындый кешеләре белән дә ничектер бу Саба төбәге китапка һәр вакытта да олы хөрмәт, олы ихтирам белән карый. Менә ул хәтта шушы менә бу күркәм кичәләр оештырылуыннан да анда безнең зал тутырып килгән укучыларыбыздан да күреп була. Шуңа күрә без һәр вакытта да Сабага юлыбыз төшкәнгә һәр вакытта да сөенәбез, һәр вакытта да ашкынып киләбез. Саба район үзәк китапханәсе китап укучылар белән киң кырлы эшчәнлек алып бара. Биредә эшләп килүче клуб берләшмәләре моның ачык мисалы. Мәсәлән, аларның Алтын куллар берләшмәсе ханымнар арасында соңгы елларда бик популярлык казанды. Лаеклы ялдагы өлкәннәр үзләренең кул эшләре белән төрле бәйгеләрдә катнашып, үз исемнәрен булдыра башладылар. Киләсе хәбәребездә Гөлшат Галиякбәрова берләшмәнең эшчәнлеге белән таныштыра. Алтын куллар клуб берләшмәсенә йөрүче хатын-кызлар биредә нинди генә кул эшләре башкармыйлар. Бәйлиләр, тегәләр, шигәләр, сәйләм белән эшлиләр. Атнага бер генә көн җыелсалар да, барсына да җитшәләр. Өйдә дә кул эшләреннән аерылмыйлар. Күбесе яшь вакытта кул эшләре белән шөгыльләнгәннәр. Байлар сабасында яшәүче Әлфинур апа гомере буе кул эшләре белән кызыксынган, үзе дә бәйләгән, теккән. Яңа төр кул эшләрен исә аерым бер кызыксыну белән ирәнә. Кул эшләре башкару өчен әйберләр сатыла торган кибетләр яныннан тыныч күңел белән генә узып китә алмыйм ди ул үзе. Шушы җитәкчебез күрсәтте дә интернеттан шушындый менә бәйләү бар икән, бәйләмибезме дип. Ведем тукталмый кызыгып куйдым. Монда алып та килмичә, өйгә алып кайттым да бәйләп карыйм әле әйтәм. Нәрсә килеп чыгар икән. Бу шултыгы өстәге фыйырга да бар инде моның җибе. Берне бәйләдем, киез генә чыктым, әйтәм туктале моны оскарак җәеп китә торган булмасмы икән дип, тагын берне алып кайтып бәйләдем. Дә берәүгә икәүгә җитмәде бу, өчне алып бәйләдем инде мин моны. Кызык бәйләргә, бармакларга бик файдалы. Кертеп менә шушылай итеп кенә утырырга кирәк бит инде. Кертеп кенә утырырга кирәк. Инә дә кирәкми, байчы да кирәкми дигән шикелле ялгап киткәнендә шул бәйләп кенә китәргә кирәк. Менә шундай бер килеп чыкты инде аннары. Алтын куллы ханымнарга кул эшләре башкару бердән күңел тынычлыгы бирсә, икенчедән биредәге аралашу шатлыгын берни дә алыштыра алмый. Үзләре эшләгән эшләрне иң беренче алар бер-берсенә күрсәтәләр, киемнәрне киеп карыйлар. Аларны татар милләтенең сакчылары дип тә әйтергә була. Милли бизәкләр белән ашъяулык, сөлгеләр шигәләр. Соңгы вакытта түбәтәй шигүне дә үзләштергәннәр. Түбәтәйләрне инде без үз белдегез без белән эшләмәдек. Безнең шушы түгәрәкнең җитәкчесе Альбинабыз бар. Бик акыллы, үз эшенең нечкәлекләрен белеп эшли торган, библиотека эшендәген. Шуннан аерылып, безгә түгәрәк оештырып, безгә бөтен нечкәлекләре белән өйрәтеп, шундый эшләргә өйрәтеп, менә без аның ярдәмендә эшләдек моны. Материалын кибеттән алдык, бархатларын, инҗиләрен тоже кибеттән алдык. Аны кискәндә өлгеләрен безгә Альбина үзе кисеп, өлгеләре белән шулай өйрәтеп, тегәргә дә булышып, аның ярдәме белән эшләдек без буларны. Ул катлаулы эш, җиңел генә түгел бу түбәтәй ясау. Бер ротнага сузыла торгандыр инде, бер генә кенә шәбәтрә таныш түгел. Башта тышын тегәргәсе кирәк. Аннары бизәген, нигән, инҗиләрен табып безләргә кирәк. Аннары матурлап куйга өйрәнәсең инде башта. Моннан соң шул biz ana күбесенчә клей белән ябыштырабыз.
бисерләрне неге түбәтәйгә. Алтын Куллар клуб берләшмәсенең җитәкчесе Саба үзәк китапханәсенең китапханәчесе Альбина Шамилова. Ул мәктәптә укыган елларда кул эшләре белән шөгыльләнә. Яшь кеше кул эшләренә иң элек интернет аша өйрәнә. Кайбер очракларда аны клуб берләшмәсенә йөрүче хатын-кызлар үзләре дә өйрәтәләр. Мәсәлән, сөлге шигәргә элекке үрнәкләрне искә алып, бергәләшеп өйрәнгәннәр. Алтын Куллар клуб берләшмәсе 2015 елда оешып китә. Шушы түгәрәккә баштарак 3 кеше йөрсә, хәзер инде менә Аллага шөкер, шушы түгәрәккә 20 остабикә йөри. Кул эшләренә килгәндә, без баштарак сәйләнгә, бисәргә өстенлек бирдек. Төрле чәчәкләр, агачлар ясадык, төрле. Аннары без өстенлек бирдек бәйләүгә. Безнең аннары январ айында район китапханәсе Саба сөлгесе дигән конкурс игълан иткәнигә. Менә шушы конкурста да Алтын Куллар клуб берләшмәсе бик теләп катнаштылар. 30-га якын сөлге чиктек. Бүтән эшне белеп бетереп булмый. Кайсысындыр мин өйрәтәм, кайсысындыр алар миңа өйрәтәләр. Менә без шулай тәҗрибә уртаклашабыз. Аннары да бит үзеңне белгәнне кешегә өйрәтү ул зур савап. Менә шуңа күрә белгәнеңне кешегә өйрәтеп калырга кирәктер дип уйлыйм мин. Саба үзәк китапханәсендә күп төрле юнәлешләрдәге клуб берләшмәләре эшләп килә. Һәр кайсына яратып йөрүчеләр бар. Алтын Куллар берләшмәсенә йөрүчеләрне исә матурлыкка, үз-үзеңне камилләштерүгә омтылу берләштерә. Тормышны менә инде өлкәнәгә җитә матур мәгънәле итеп уздыруның шул кадәр матур мисалы индалар, үрнәге алар. Алтын Куллар клуб берләшмәсенә йөрүчеләр кул эшләре эшләү белән генә шикләнмиләр. Бергәләшеп экскурсияләргә йөриләр, бәйрәмнәрне бергә үткәрәләр. Иң мөһиме, гаиләләре өчен янып, киеп яшиләр. Башкарган кул эшләре дә иң беренче чиратта гаиләдәгеләр, балалар, оныклар өчен эшләнә. Мен үзем бу клуб берләшмәдә, Алтын Куллар клуб берләшмәсендә 4 елдан бирле йөреп торам. Катнашып киләм. 4 ел инде минем лаеклы ялга чыкканыма. Менә шушы чорда мин үземнең элек эшем икенче өем булган булса, хәзер икенче өем шушы китапхана дип әйтергә. Мин монда шуның хәтле яратып киләм. Мин монда шуның хәтле якын дуслар таптым. Һәм безнең җитәкчебез менә Альбина Ринат кызы безнең шундый мөлаем итеп каршылый. Һәм китапхананың хезмәткәрләре, бигрәк тә җитәкчесе Ләйсән Ракиповна шул хәтле безне якын итеп, үз итеп каршылый. Бу безгә тагын да сөенеч биреп, куаныч биреп, безнең күңелләребезне, рухларыбызны шатландырып, киләсе килеп торып, шушылай итеп үзенә чакырып дәшеп алган шикелле тоела. Һәм бик яратып йөрибез. Әниләргә багышланган шигырь укып китәсем килә. Кадерле әниләр, бәйрәмегез сезгә бәхет, сәламәтлек китерсен, көнегез шат булсын. Елның һәрбер көне сезгә әниләр көне булсын. Чәчәкләрдән җем-җем итеп якты нурлар бөркелә. Бүген барлык әниләргә рәхмәт әйтәсем килә. Дөньяны матурлык коткарыр дигән гыйбарә бар. Алтын Куллар клуб берләшмәсенә йөрүчеләр исә гаиләне, татар милләтен саклап калучылар дип бәяләнергә хаклы. Карлар төшеп, көннәр салкынайтуга авылларда өмәләр башланды. Беренче чиратта казлар эшкәртү, аларны йолку, тазарту, су буена алып төшеп, юу кебек эшләрне күмәк көч белән башкару өчен каз өмәләре уздыралар. Шушы көннәрдә генә безнең иҗат төркеме Тимошык авылында яшәүче Ганиевлар гаиләсе уздырган өмәдә булып кайтты. Каз өмәсе татар халкының иң күркәм йоласы. Ганиевлар быел 35 каз үстергән. Бүген аның 24-ен эш итәләр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ. Өмәне иратлар башлап җибәрә. Җиңел куллы кеше эшләсә, казның ите тәмле, йомшак була диләр. Авыл ирләренә дөрес чалу тәртибе буыннан буынга күчеп килә. Ул инде шулай язылган диләр бит инде. Безгә кадәр әтиләр шулай нитте, алардан күрмәкчебез. Безгә калды инде. Борынгырак чырларда да бу өмәләр барышында үтәләргә тиешле күп кенә кагыйдәләр, йолалар булган. Каз бала йонлы булмасын өчен эшләгәндә күбрәк аралашырга кирәк. Тондырганнан соң менә мин хәзер казны кулыма алдым. Кулыма алдым дагы казның иң беренче бутарлыйбыз. Менә шушылай итеп тәпиләрен кисәбез. Тәпиләрен кисеп куеп торабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлыйбыз бүтән эшләрне. Әйбәтләп ныгытып бәйләп куябыз. Каны чыкмасынга дип. Хәзер менә аны минем иптәшем Гөлсинә бәйләп куя. Каз пешекләүне гел миңа тапшыралар. Ул җиңел куллы кешегә тапшырабыз инде дип, сират буенча көтеп торалар име.
Сенің қолдан тұра инде ол аның бала жынны болмауы да деп қоялар алар име менен тұрмайды ол білгілі. Иті де тәмлі болсын дейлер, қолыңда пішмесін дейлер. Міне пішірмешігіне шуны ишеккенә пешекләп бирәсең дә кызларга. Эшнең иң җаваплы вакыты казның йонын йолку. Әйтик, кул арты китмәсен өчен йолкыган вакытта казны идәнгә төшереп җибәрүдән нык сакланганнар. Өмәдә катнашучы ханымнар моның барысын да яхшы белә. Менә казның арт ягында шушында инде куйрык өстендә шундый матур гына җыны була. Бу безнең заманда инде күтик дип аталадыр я. Шуны без кисеп алдык та, менә шу әйтеп матур гына әйттереп сабый балаларга башлыкларына куядырык. Моны элек инде пудрларга да, онга да өвәлидерик. Шуны киптиреп кабартасында шундый матур була бу. Шуны икшерләп, күз тимәсенгә балаларның башлыкларына бәйлидерик. Хәзер инде оныкларына гына куябыз. Менә шундый юласлар бар, әле шундый урыннар да бар. Менә шушы мамыкны соңыннан юлка битергәч инде мин ношар исләр кергәнче берничә кисәккә бүлеп, бишәр казныкны итеп инде тышлыкка тутырам, җын чыгармый торган. Оннан соң авызын ныгытып бәйлим дә, шампунь салып, кер машинасында жудырам. Оппак була инде, шундый чиста була. Талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә яна икән минем йөрәгем. Эш арасында утырып шәйләп алу арганлыкны оныттыра. Мул табын алдында берәү дә битараф кала алмый. Бу өйдә өмә 4 еллап менә шулай күңелле үтә. Пенсиягә чыксам, исән-сау казлар үстерәмен дигән хыялым бар инде. Элек яшь вакытта үстерәдер инде ул казларны. Ул вакытта эш белән ике арада булгач, бик игътибар җитеп бетмәде казлар үстергә. Менә пенсиягә чыккач, шушы үстерәм дигән хыялымны тормышка ашырдым инде. Өмәгә килгәннәрнең күпчелеге шушы авылдагы мәдәният йорты каршында оешкан Мизгел берләшмәсенә йөрүче ханымнар. Нуршат Вафина үзе дә ел сайын 30-га якын каз үстерә. Чираттагы өмә миндә узачак ди. Эштә вакытта бит инде булай килә алмыйдык, бушый алмыйдык. Үзебезнең йолкыганда чыгып китә ятып килә, кеше калайды йолкып. Менә ул чакыргач инде сине килеп, менә Аллаһ шөкер, менә күңелле шундай. Ул мәдәният йортына чакырам, мондый чакырам, берсеннән дә калырга тырышмыйбыз. Менә үзебезнекендә Алла бирсә казыбыз күп, менә шушы команда белән. Ул арада хуҗабикә кыймак камырын туглап куярга ашыга. Каз кыймагының рецепты гади түгел. Мин моның иртүк сәгать 5-тә изеп, шүпрә белән, су белән изеп, башын ясап куйдым инде. Камырны яңартканда йомырка, тоз, шикәр кымы, җылы сөт, он алына. Бу өмәнең иң тәмле сые. Яшьрәк ханымнар йолкынган, чистарткан казларны сафландырырга чишмәгә алып төшә. Без дә алар артыннан иярдек. Суның боздай салкын булуы әйбәт санала. Шундый суда юсаң, казның ите аграк та, тәмлерәк тә була. Каз каурыйлары сибу, киләсе елда каз бәткәләре күп булсын өчен эшләнелә. Кеше күп җыелганлыктан мәшәкате артык озакка сузылмый. Эш беткәч, табын артында сыйлану, гәп кыру өмәгә бер ям истәп арганлыкны оныттыра. Каз өмәсе авыл тормышының бер бизәге, аны тагын да байыту безнең бурыч. Һәр елны ноябрьнең соңгы якшәмбесендә иң якты, назлы, җылы бәйрәмне билгеләп үтәбез. Әниләр көне турында бары тик менә шундый матур сүзләр әйтеп кенә сөйләшеп була. Бу уңай белән безнең Саба дулкыннары телерадио компаниясе матур җырлар җырлыйбыз дип исемләнгән әниләр турында җырлаучылар арасында конкурс игълан иткән иде. Телевизор караучыларыбызда һәм радио тыңлаучыларыбызда анда үз чыгышларын видео, аудио форматта әзерләп, социаль челтәрдәге төркемнәребезгә җибәрде. Без аларның барысын да киң катлау тамашачыларыбыз хузурына тәкъдим иттек. Арабызда шөкер талантлар бик күп. Алар укучы балалар, яшьләр, ир-егетләр, ханымнар, өлкәннәр. Әниләребезгә сабыйларының яшь айырмасы юк шул.
Матур җырлар өчен сез җырлаучыларыбыз барыгыз да безнең ихлас рәхмәт сүзләребезне кабул итеп алыгыз. Үз әниләрегезгә һәрберегез иң матур җырлаучылар битсез. Һәм без конкурста барлык катнашучыларыбызны да 24 ноябрь якшәмбе көнне район мәдәният йортында узачак назлы бер җырым булып дип исемләнгән концертыбызга дәшеп калабыз. Ул кич 19 сәгатьтә башлана. Бәйгегә нәтиҗәне сәхнә түрендә бергәләп ясарбыз. Ә хәзер спорт темасына булган хәбәребез. Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләре арасындагы спартакиада кысаларында мини-футбол ярышлары узган атнада безнең районда үтте. Анда Алексеевск, Әгерҗе, Аксубай, Апас, Орча, Балтач, Кама тамагы, Кукмара, Лаеш, Мамадыш, Минзәлә, Балык бистәсе, Соба, Сарман, Спас, Тәтеш командалары көч сынашты. Призерларның пьедесталда ничек урнашасыларын Килдебек спорт залында барган соңгы уен хәл итте. Башта Лаеш районы командасы Кукмара футболчыларыннан өстен чыкты. Аннары Мамадыш районы муниципаль хезмәткәрләре 3нче урын өчен уенда Балтач командасын җиңделәр. Финалда Соба һәм Балык бистәсе командалары очрашты. Төп уен ничьяга төгәлләнде. Пенальтилар сериясендә исә Балык бистәлеләр файдасына 3-1 булды. Шулай итеп, беренче урынны Балык бистәсе районы командасы алды. 2 ел рәттән спартакиада чемпионы калган безнең Соба районы командасы 2нче, Мамадышлар 3нче баскычта урнашты. Соба муниципаль районы командасына спартакиаданың гомуми зачетында чемпион булуларын телибез. Анда 4 төрдән соң безнең команда 1нче урынны алып тора. Бу бүгенгә сезнең игътибарга әзерләгән соңгы хәбәребез иде. Сабулашыр алдыннан исегезгә төшерәбез. Бу якшәмбедә Шәмәрдән авыл җирлегендә, ә инде киләсе атна якшәмбесе 1 декабрьдә Байлар сабасында үзара салым акчаларын җыю буенча референдумнар үтәчәк. Барыгызны да аларда катнашып, уңай тавышлар бирергә чакырып калабыз. Үз акчаларыбыз үзебезгә хезмәт иткәнен сез сайлау участокларына килгәч, хисап күргәзмәләре аша да таныша алырсыз. Чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Исән сау булыгыз.